Саламатсыз хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Эфирда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Экраннар янына якынрак югары яркәйдә яшәүче 55 яшьлек юбилярыбыз Венера Хабибованы чакырабыз. Игемәт авылында туып үсеп, югары яркәй авылында яшәүче кадерле сөекле тормыш иптәшем, әниебез, нәнәем, кодагыебыз, якын туганыбыз Венера Вәзир кызы Хабибованы 55 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Якыныбызга исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, балалар, оныклар куанышы, эшендә уңышлар, бәрәкәтле тормыш теләп калабыз. Безнең кадерле кешебез гомер буе сәүдә системасында намуслы хезмәтен салды. 2007 елдан алып бүгенгәчә югары яркәйнең 4 санлы Каенкай балалар бакчасында хуҗалык эшләре буенча мөдир вазифасында ул. Гомер юлдашы Рәис Хәләфулы белән 30 елдан артык матур үрнәкле гомер кичереп, 3 балага гомер бүләк иттеләр. Олы кызлары Алия тормыш иптәше Арман белән Әтәй авылында гомер кичерә. Шушы көннәрдә бәби алып кайтырга әзерләнәләр, Аллаһы боерса. Уртанчы кызлары Альбина гомер юлдашы Вадим белән Ирак, Сибир якларында, Сургут шәһәрендә яшиләр. Кызлары Ангелинаны тәрбиялиләр. Хабибовларның төпчекләре, нәсел ыруларын дәвам итүче уллары Артур Дүртөйле шәһәрендә нефть колледжында белем ала. 2нче курсны тамамлады. Борчу шатлыкларны уртак итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизгелләрне бергә кичерерлек, ярты җаның булып яшәрлек парың булса, тормыш диңгезен кичү күпкә дә җиңелрәк дип хат юлларын дәвам итә юбилярыбызның гомер юлдашы Рәис абый. Венерам, тәкъдирләрдә язылган бәхетебез озын гомерле, гаиләбез имин, саулыгыбыз ныклы булсын. Тигез тормышта игелекле гомер кичереп, картлык көннәрдә дә бер-беребезгә терәк булып яшәргә ясын безгә. 30 елдан артык гомер үткән, җитәкләшеп атлап киткәнгә, горурланып туя алмаслык бит күзне салсак әгәр үткәнгә. Саф сөюдән чәчәк аткан гөлнең җимешләре бүген илгерә. Тик исән бул, янәшәмдә яшә, син бит миңа бары бер генә. Кадерле әниебез, назлы нәнәем, син безнең гомеребезнең башы, син безне йөрәк астында йөртеп, якты дөньяларны бүләк иткән кеше. Димәк, изгеләрдән изге җан. Син безгә биргән назларны үзеңә дә җиткерә алсак иде. Без, балаларыбыз, оныгыбыз дип, әти белән җан атып яшәвегезгә мең рәхмәт сезгә. Кояш кебек якты нурлар синнән, карашларың белән җылыткан. Юктыр беркем әни синнән башка иркә сүзләр белән юаткан. Гомереңне безгә багышладың, кояш булып безне җылыттың. Тыныч картлык бирсен сиңа Ходай, бәрәкәтле булсын тормышың. Кадерле кодагыебыз Венера, синең йөрәгеңдә, гаиләң янында безнең өчен дә урын бар. Балалар кавышканнан бирле бер зур гаилә, туганнардай бер-беребезне якын күреп яшибез. Алдагы гомерең бары тик бәхетле мизгелләргә генә бай булып, бергә-бергә уралашып яшәргә язсын безгә. 55 ел узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә? Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аналарын, акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле гомер юлларың буена сау сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарың исеменнән гомер юлдашың Рәис, балаларың Алия, Арман, Альбина, Вадим, оныгың Ангелина, кода-кодагыйларың. Хөрмәтле юбилярыбыз Венера Вәзир кызы Хабибова, язмыш сезгә барлык ирешелгән уңышларыгыз өчен 2 бишле билгесе куйган гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Якын кешеләрегезнең изге теләкләре Худайның амин дигән чагына туры килеп, барысы да тормышка ашып, исәнлектә гомер кичерергә насыйп булсын сезгә. Музыкаль бүләгебез сезнең өчен яңгырый. Югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исең
Yüreğinde, күңелеңдә bir отлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп. Тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә. Җитче әнием, син йөзгә юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да